Халыкара төрки шигърият фестивален уздыру идеясе моннан 23 ел элек 1992 елда Төркиядә Төркия язучылар берлеге инициативасы белән Бурса шәһәрендә уздырыла. 2 елга бер мәртәбә үткәрелүе турында карар кылына. Татарстанда, Казанда үткәрелә торган фестивальдә 20 илдән, 20 республикадан кунаклар катнаша, шагыйрьләр катнаша. Фестиваль кайсы илдә үткәрелсә, шул илнең күренекле шагыйрьләрен искә алу рәвешендә үткәрелә. Безнең фестиваль Гаяз Исхакый һәм Дәрдемәнд кебек күренекле улларыбыз, шагыйрьләребезнең хатирәләрен яңартуга багышланачак. Шагыйрьләребезгә шулай ук үзара аралашу, бер-берсе белән танышу, үзләренең иҗатларын бер-берсенә җиткерү мөмкинлеге тудырылачак. Шулай ук шигырьләр, шигырь проблемалары, шигырь мәсьәләләре, шигырьләрнең миллилеге, үзара үзенчәлекләре хакында кызыклы әңгәмәләр, сөйләшүләр булыр дип көтелә. Мөхтәрәм аркадашлар, мин дә үземнең туган телемдә сөйләрмен. Монда, минемчә, бөтен шагыйрьләр дә үзләренең туган телләрендә сөйләсәләр, без бер-беребезне аңларбыз. Әгәр дә инде шагыйрьләр дә бер-берсен аңламаса, төрки халык шагыйрьләре, безнең халыкларыбыз беркайчан да бер-берсен аңламаячаклар. Татарстанда бүген олы бәйрәм. Бүген безгә, республикабыз башкаласы Казанга, төрки кардәшләребезнең мәшһүр шагыйрьләре җыелды. Төрки халыкларның уртак тарихи тамырлары, уртак әдәби ядкарьләре турында без барыбыз да яхшы беләбез. Алар белән горурланабыз. Әмма без әлеге уртак традицияләрне, борынгыдан килгән бергәлекне бүген ничек дәвам итәбез соң? Һәрберебез үз казаныбызда гына кайнап, үзебез пешергән әдәби шигъри нигъмәтләр белән үзебез генә тукланмыйбызмы? Иҗат җимешләребез белән үзебезне генә сыйламыйбызмы? Бүгенге глобальләшү чорында без бер-беребезгә елышмасак, бер-беребезне якламасак, бер-беребезгә куәт өстәмәсәк, киләчәктә акрынлап берәм-берәм юкка чыкмабызмы? Шундый афәткә юлыкмас өчен бүген безнең ил җитәкчеләребез, сәясәтчеләребез, бизнесмен-эшкуарларыбыз, галим-голәмәләребез бер-берсе белән очраша, илләрнең һәм халыкларның тормыш хәлен яхшырту, икътисади нигезен ныгыту өчен кулдан килгәнне эшләргә тырыша. Ә милләтне саклап калу, үстерү, алга әйдәү өчен икътисади үсеш кенә җитми. Күңеле төшкән, рухы сынган җайдакның аты акрын чаба дигән бит мәшһүр Чыңгыз хан. Рухи нигезе нык булган халыкның гына өметле киләчәге бар. Әдәбият, сәнгать әһелләре һәм шагыйрьләр милләтнең рухи нигезен ныгытучы, күңел байлыгын тулыландыручы илаһи затлар бит. Иң мөһиме, без сезнең белән мондый очрашуларны көтеп алдык. Иң мөһиме, без туганлык хисләрен югалтмаганбыз. Иң мөһиме, без бер-беребезне аңлыйбыз. Иң мөһиме, без бер-беребезгә кирәк. Чыгышымның башында мин безне берләштергән уртак тарихыбыз, әдәби ядкарьләребез турында әйткән идем. Әмма без бүген уртак тарихыбыз белән бергә уртак бүгенгебез һәм уртак киләчәгебез турында да уйларга тиеш. Ә шагыйрьләр, пәйгамбәрләр кебек һәр заманда да киләчәккә туры юл күрсәтүче, милләтне алга әйдәүче фидакарь шәхесләр булганнар.